Сәлем дуслар, уңайлырак итеп утырышыгыз, көтүп алына торган һәм яратып карала торган тапшыру Татарстанның төп җиде яңалыгы әзер. Сөйли башлаганчы сорыйм әле, Роберт, ә сине Сидим вместега чыгыш ясарга чакырдылармы әле? Юк шул, сине. Мине дә чакырмадылар шул. Сәбәбе нидә икән? Ярый, без бит барыбер өйдә утырабыз. Шуннан да Татарстанның төп вакыйга яңалыкларын сөйлик әле. Казанның идарәче компанияләре торак коммуналь хуҗалыгы өчен бурычлары булганнарны хезмәтләрдән өзү, пенилар өстәү кебек җәзаларын туктатып торырга булды. Дүшәмбедә моны шәһәр мэры Метшинда шәрехләде. Хәзер пени һәм штрафлар язу вакыты түгел диде ул. Дүшәмбедә шулай ук мәктәп укучылары һәм студентларның укулары дәвам итте. Дистанцион укытуында сүз бара билгеле. Һәм шунда ук яңа системадан канәгать булмаганнар да пәйда булды. Я тизлеген ачар, я порталы эшләми дигән гозерләр артып китте. Барда гадәттәгечә үзе кешеләр ниндидер яңалык белән очрашса, гел шулайрак була. Системаны шунда ук президент Миңнеханов та тикшерде һәм барлык шелтә һәм тәкъдимнәрнең дә искә алыначагын вәгъдә итте ул. Эш күрсәтәбез дип арттырып җибәрүчеләр дә бар урыннарда. Премьер Мишустин регионнарын изоляцияләргә теләп, шикләрне ябып куючы башлыкларны тәнкыйтьләп чыкты. Татарстанны япмадылар һәм ябарга да җыенмыйлар, әмма барлык хәрәкәтләр дә үз изоляция режимы кагыйдәләре буенча контрольдә тотыла. Шабаксар яисә Самарага булай гына эш юктан барып кайтып булмаячак. Дөресен әйткәндә, Мишустин үз чыгышында конкрет регионны да атады, әмма без атамаячакбыз. Аннан соң гафу үтенергә теләмибез. Ире компанияләрнең социаль активлыгы дәүләт өчен ныклы терәк. Татнефть үз транспорт компаниясе көчләре белән республиканың көньяк көнчыгышында санитар чистарту эшләрен башкара. Шулай ук ашыгыч медицина машиналарына да үз АЗСларында ягулыкны түләүсез сала. Җомга көнне Казанга Кытайдан самолет кайтты. Ул безгә медицина битекләре, аларны җитештерү җиһазлары һәм изоляцияләү өчен бокслар алып кайтартты. Аларның барысын да Татнефть сатып алып, республикага тапшырды. КамАЗда исә саклану чараларын җитештерүгә күчтеләр. Түбән Каманың башка җитештерү тармаклары да менә шул юнәлеш буенча эшли башлады. Бар да пандемиягә каршы көрәшкә юнәлдерелгән. Владимир Путин губернаторлар белән видеоконференция режимындагы сөйләшүендә белдергәнчә, коронавирус белән бәйле вазгыятькә ачыклыкны алдагы 2-3 атна кертәчәк. Авыруның иң югары ноктасы әлегә үтелмәгән. Путин медицина белгечләренең хезмәт хаклары арттырылуы, 1 марттан эшләрен югалтучыларга эшсезлек буенча пособиелар турында да сөйләде. Тагын шәхесне раслаучы документларның да үз көчендә булу, вакыты ахырына якынлашкан булса, бу вакыт автомат рәвештә озайтылачак. Казанда подъезд төбендә бигә ташланып, аның азык-төлек тутырылган кул арбасын тартып алып качкан ир-атка карата 2 эш кузгатылды. Аны шул ук көнне кулга алганнар һәм талау маддәсе буенча эш кузгатканнар. Әбине талау турындагы хәбәр халыкта зур ризасызлык уятты. Күпләр шул әбигә ярдәм итү өчен аның контактларын да эзләде. Кызганычка, бу хәлдән соң берничә көн үтүгә әби вафат була. Тикшерү комитеты исә талау маддәсе янына тагын үтерү турындагы маддәне дә өстәп куйды. Бу яңалык коронавирус турында түгел. Казан мэры Илсур Метшин мэрларның милли рейтингында гыйнвар аенда Мәскәү мэры Сергей Собяниннан гына калышып, 2нче урынны алган. Белгечләр Россиянең ире финанс сәнәгый үзәкләре һәм 88 региональ башкала мэрлары эшчәнлеген тикшергән. Беренче бишлеккә шулай ук Төмән мэры, Ханты-Мансийск һәм Санкт-Петербург мэрлары эләккән. Чаллы мэры Наил Мәгдиев 7нче урында. Якшәмбедә информатизацияләү һәм элемтә министры Хайруллин СМС рөхсәт алуда үзгәрешләр турында хәбәр итте. Министрлыкта кайбер кешеләрнең бу сервистан законсыз алдап куллануын һәм билгеле башкаларның сәламәтлеге һәм тормышын куркыныч астына куюын ачыклаганнар. Үзгәрешләр мондыйрак булачак. Җирләүләрдә бары тик атнага 1 тапкыр гына катнашырга рөхсәт ителә. Суд эшләрендә катнашу аена 1 тапкыр гына мөмкин. Күп функциональ үзәккә атнага 1 бару рөхсәт ителә. Дачага атнасына 2 тапкыр чыгу гына мөмкин була. Хәзер сезгә гадәттәгечә атнаның төп видеосын тәкъдим итәбез. Яраланган кыр кәҗәсе ярдәм сорап Казан аэропортына килгән. Табигатьнең дә безнең ярдәмгә мохтаҗ булуына тагын бер дәлил бу. Ярый әле ул кешеләр янына килеп җитеп, аңа тиешле ярдәм күрсәткәннәр. Güzel. Төп яңалыкларны сөйләдек кебек. Әйе, Татарстанның төп вакыйгалары да шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз, сәламәт булыгыз, өегездә утырыгыз. Сау булыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.